Исәнмесез, мөхтәрәм тамашачыларыбыз. Татарстан Яңа Гасыр каналында сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Безнең тапшыруыбыз бөтен дөньяга сибелеп яшәүче милләттәшләребезне берләштерә. Бүген безнең программада Ознакайлылар яңа китап тәкъдим итә. Берничә ел дәвамында бөтен район халкы белән, үзебезнең ветераннарыбыз белән, укытучылар, тәрбиячеләр, тарихчылар белән җыеп туплаган материалларны без инде китап итеп чыгардык. 15 февральдә Совет гаскәрләренең Әфганнан чыгарылуына 30 ел. Шартладык та мен шунда БТРдан чыгып, иптәшләрне перекрывал этим, чтоб аларны атып үтермәсеннәр. Төмәндә этно-мәдәни мәгариф ничек үстерелә? Татар теленә укытучылар дәрестә генә түгел, үзләре оештырган түгәрәкләрдә дә балаларны татар теленә, татар әдәбиятына, татар мәдәниятына өйрәтәләр. Татар көйләренә кышкы күңел ачулар. Мәскәүдән безнең репортаж. Миңа бу бәйрәм бик тә ошый. Мин бик шатмын шушында килгәнемә. Менә шундый күңелле итеп оештырганнар. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Милләтебез элек-электән үзе яшәгән төбәк тарихы белән кызыксынган. Төгәл фактлар һәм риваятлар буыннан-буынга күчеп барган. Соңгы елларда төбәк тарихын өйрәнүгә зур игътибар бирелә. Бер Ознакай районында гына да мәсәлән 25 китап бастырылган. Ә бүген тагын аның авыллары тарихы турында чираттагы китаплар сериясе дөнья күрде. Вакыйга урыныннан Ләйсән Хаҗиева. Язучылар, укытучылар һәм әлбәттә галимнәр. Соңгы берничә ел дәвамында 20ләп кешедән тупланган коллективлар җиң сызганып башлый бу хезмәтне. Нәтиҗәдә районның бөтен байлыгын ачып салучы бик саллы басмалар дөнья күрә. Авылыбыз шулкадәр актив булды. Безнең инде район хакимиятеннән кергән шушы тәкъдимне дәррәү күтәреп алдылар. Һәм китапны эшләүдә авылның 25 кешедән торган җәмәгать советы эшләде. Авылдашларыма шушы форсаттан файдаланып зур рәхмәт әйтәсем килә. Биредә нәселле сарыклар үрчетү буенча, карабудай иге буенча СССР дәрәҗәсендәге дәүләт бүләкләренә ирешкән Урманай совхозы тарихы да, мәдрәсәдән алып мәктәп тарихы да, балалар бакчасы да, гомумән авылның һәрбер оешмасының тарихы тупланды. Һәм андагы һәрбер эшләгән кешенең күңел байлыклары, эш гамәлләренә бәя бирелде. Шулай ук бик җиңүнең якынлашып килүче 75 еллыгына багышлап сугышка китүчеләрне дә барлаганнар. Беләсез, менә төрле архивлардан җыеп, шушындый документаль материалларга нигезләнеп, безнең Ознакай районында 16534 кеше сугышка киткән. Менә шушы сугышка китүчеләрне туплау миңа калса соңгы еллардагы иң изге эшләрнең берсе булгандыр. Әйе, дөрестән дә бу тарихны онытмау билгесе һәм сугышта һәлак булып калган геройларның батырлыгына баш ию. Икенчесе инде ул әлбәттә үзебезнең районыбызның тарихын яңа баштан барлап чыктык. Чын дөресен әйтергә кирәк, бүгенге көндә тарих бигрәк тә районнарда, авылларда ул әле бүгенге көндә өйрәнелмәгән тарих. Яңадан әле менә бик изге эшләрнең берсе революциядан соң да булган авылларның, яшәгән авылларның югалуы буенча аерым бер китап чыгардык. Менә 70-кә якын Ознакай районында гына безнең инде авылларыбыз юк. Бу әле хуторларны исәпкә алмыйча. Менә шушларны барлап без инде 3нче китабыбызны чыгардык. Татарның үсеш стратегиясе дигәндә бу зур хезмәтне авылдан башларга кирәклеген Ознакай җитәкчелеге дә бик яхшы аңлый. Бу районда салага игътибар зур. Бөтен әйбер авылдан башлана бит инде. Авылда менә улы зур шәхесләребезгә без инде мемориаль такталар ачабыз, зиратларны чистартабыз. Һәм инде шундый матур очрашулар, презентациялар үткәрәбез һәр вакыт. Йортлар төзелә яшьләргә, үзебезнең программалар нигезендә, бу инде АПК программасы нигезендә үзебезнең районыбыз ярдәме белән шул эшләрне алып барабыз. Яшьләр белән күбрәк эшләргә инде, яшьләр белән, студентлар белән очраштык. Алар белән, аларның менә һәрберсе районыбызга, авылыбызга кайтабыз диләр, эшлибез диләр. Архивларда казынып утыру нәтиҗәсендә Ознакай белән бәйле бик күп кызыклы фактлар да ачылган. Таҗетдин Ялчыгыл абызлар хәрәкәтенә нигез салган, ул да безнең якта чалкыра туган икән. Һәм инде Риза Фәхретдин дә безнең
Илбәк авылынан киткән Уфага казый булып. Менә шулай итеп безнең инде мирасыбыз бай. Бүгенге көндә без эшлибез шушы мирасны киләчәк буыннарга җиткереп калу өстендә. Бу бит күңел халәте булырга тиеш. Менә йөрәк кушу буенча монда бернинди дә вакыт кысалыгы юк. Монда күңелнең киңлеге кирәк тә, йөрәкнең кушуы кирәк. Әгәр дә менә шушы мен әйтеп киткән сыйфатлар була икән, бөтен кеше дә бу эш белән шөгыльләнергә тиеш. Чөнки тарих белән шөгыльләнү, безнең үткәнебез белән шөгыльләнү, ул әлбәттә безнең киләчәгебез дигән сүз. Кайбер китаплар хәтта 4 телдә дөнья күрде. Бу төбәк тарихы белән инглиз һәм төрек телләрендә дә танышырга була. Ләйсин Хаҗиева, Татарлар, Казан. 15 февральдә Совет гаскәрләренең Әфганнан чыгарылуына 30 ел. Хәрбиләр бер-берсе белән күрешеп хатирәләрен барлаша, мәктәпләрдә очрашулар уздыралар. Оренбург шәһәренең Үзәк мәчетендә дә әлеге датага багышлап очрашу оештырганнар. Афганстанда һәм башка сугыш хәрәкәтләрендә һәлак булучыларга һәйкәл Оренбург паркының үзәгендә урнашкан. 15 февраль көнне һәйкәлгә чәчәкләр куючылар арасында балаларын сугыш кырында югалткан әниләр, тол хатыннар, төрле сугыш ветераннары. Барысы да һәр елны стелла янында. Афганстаннан совет гаскәрләрен чыгаруга багышланган очрашу бу юлы да шулай үтәчәк. Җәмигъ мәчете оештырган җыенда Афган сугышында катнашучылар белән бер рәттән Оренбургда хезмәт итүче хәрбиләр дә бар иде. 60 солдат янына тагын да 30 Афган сугышында катнашкан ветераннарны чакырдык. Алдагы көннәрдә дә тату яшәр өчен, бергә булыр өчен, бер-беребезне белеп, бер-беребез белән дус яшәр өчен, бер-беребездән үрнәк алыр өчен яхшылыкта менә бу җыелышны ясарга булдык. Боевое братство иҗтимагый оешмасының үз газеты бар. Надир Рәим улы Ибраһимов бу басманы нәшер итүчеләр рәтендә. Ул Оренбургда туа, хәрби зенит училищесын тамамлый, отставкадагы полковник. В Оренбургской области 5128 человек, которые прошли Афганистан. Такая цифра очень большая, из них 267 человек это инвалиды войны. 484 семьи до сих пор оплакивают своих близких. Это родители, чьи дети погибли, и вдовы, чьи мужья погибли в Афганистане. Ул сугышта 182 Оренбурглы һәлак була, 4-се хәбәрсез югала. Ветераннарның шәчләренә бәс кунса да, йөзләренә җыерчыклар сыр салса да, алар һаман да егетләр кебек тиз булып сакланганнар. Күкрәкләрен орден-медальләр бизи. Афган сугышына кергәндә алар 20 яшьлек иратлар була. Армиягә алынган Галимҗан Яруллин башта Маҗарстанда хезмәт уза, аннан Афганистанга җибәрәләр. Оренбург өлкәсеннән 8 кеше бергә хезмәт куя. Тормышларын ватанны саклауга багышлаучылар тыныч тормышта да бергә аралашып яши. Мин үзем водителем БТР был, мотострелковый полк безнең. Безнең полк анда әле калды бездән сында инде, шунда күп кенә еллар торды. Азакка хәтле, азактан предпоследний булып чыктылар инде алар уже идән Афганистаннан. Тумышы белән әсәкәйдән булган кеше сержант за отвагу медали иясе. Үз батырлыгы турында бик кыска һәм тыйнак кына сөйләде. Шартладык та мин шунда БТРдан чыгып, иптәшләрне перекрывал этим, чтоб аларны атып үтермәсеннәр. Оренбургда хезмәт итүчеләр арасында Россиянең төрле төбәкләреннән булган милләттәшләребез дә бар иде. Оренбургда татарлар белән дә күрешкәч, очрашкач, бик киңелле булып китә үзебезгә дә. Сәламнарымны җибәрәсем килә үземнең якташларыма, иң беренчедән инде әти-әнигә, әби бабайга. Минем сәлам әйтәсе килә Казанга, әнигә, әтигә. Очрашу чәй стәле, дустанә аралашу белән тәмамланды. Оренбург өлкәсеннән Фирүзә Абсалямова, Татарлар. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз, программабызның икенче өлешендә. Төмәндә этно-мәдәни мәгариф ничек үстерелә? Татар теленә укытучылар дәрестә генә түгел, үзләре оештырган түгәрәкләрдә дә балаларны татар теленә, татар әдәбиятына, татар мәдәниятына өйрәтәләр. Татар көйләренә кышкы күңел ачулар. Мәскәүдән безнең репортаж. Миңа бу бәйрәм бик тә ошый. Мин бик шатмын шунда килгәнемә. Менә шундый күңелле итеп оештырганнар. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе.
Мәгълүм булганча, узган атнада Казанда татар теле һәм әдәбияты буенча бөтен Россия олимпиадасы узды. Әлеге чарада Төмән өлкәсеннән 15 укучы катнашты. Шунысы сөендерә, 15-е дә призлы урын яулады. Моның уңышы нидән гыйбарәт? Төмәндә этно-мәдәни мәгариф ничек үстерелә? Бу хакта киләсе видеоязмада сөйләрбез. Иң мөһиме тәртип. Бу Төмән укучылары шигаре. Урамда салкын -35 дип тормыйлар. Татар теле һәм әдәбияты буенча олимпиадага әзерләнүләрен дәвам итәләр. Хәзер халыкара этап көтә. Күптән түгел алар Казаннан төбәк-ара олимпиададан кайтты. Россия төбәгеннән иң зур делегация булалар. Барысы да призлы урыннар яулаган. Роберт Миннуллин, татар. Татар белән изгән Рәсәй. Татар белән баскан. Татардан башка була алмый. Татар баштан ашкан. Зөлфия Хамраева Роберт Миннуллинның бу шигыре белән татар әдәбияты буенча төбәк-ара олимпиада призеры исемен яулый. Быел беренче тапкыр катнашуы икән. 8-нче сыйныфта укый. Мин әзерләндем дәресләрдә, татар телендә, татар әдәбиятта. Тагын булышкан төштә без өйдә татарца каплешкән. Безнеңке Сибирь татарца. Минеңке сеңлем даже каплешәт. Бөтенегечә каплешәт. Өнем каттың содействовать кылат миңа. Гаилә белән бергә тырышканда гына татар теле дәресләренең нәтиҗәсе яхшы ди 52-нче саны Төбән мәктәбе директоры Алевтина Зиннәтулла кызы. Хәзерге көндә яшь гаиләләрдә әти-әниләр балаларны татар теленә өйрәтмиләр, әз өйрәтәләр. Әби сөйләсә, бала белә, әби сөйләмәсә, бала белмәй. Әни әти бер-бер белән урысча сөйләшә, татар сүзләрне сүзлеккә куштырмый. Кырынкүл микрорайоны мәктәбе Төмәндә татар этно-мәдәни компоненты булган бердән-бер уку йорты. Ана телен биредә 1-дән 9-нчы сыйныфка кадәр һәр бала укый. Мәктәптән төбәк-ара олимпиадада 3 укучы катнаша. Диана Бикмуллинаның төбәкне бөтен Россия дәрәҗәсендә 3-нче тапкыр тәкъдим итүе. Бу мәктәпне мин сайладым, чөнки монда татар теле укытыла. Минем өчен татар теле бик кирәк, чөнки мин татар гаиләсендә үсәм. Монда татар теле бик яхшы укытыла. Татар теленә монда өйрәнеп, мин төрле бәйгеләрдә, олимпиадаларда катнашам. Призлы урыннар яулыйм. Казанга төбәк-ара олимпиадага баруымны белгәч, мин бик шат идем һәм әзерләнергә башладым. Без төрле китапларны укырга, биремнәрне үтәргә тырыштык. Татар теле буенча биремнәр миңа әдәбияттан җиңелрәк күренде. Шуңа да карамастан мин барлык биремнәрне үтәргә тырыштым һәм әдәбият буенча призер булдым. Атлантида булды микән чыңлап, тынгы бирми сорау һич кенә. Әллә кайдан, ерак-ераклардан хәлакәтле бер моң ишетелә. Кинәт юкка чыккан бөтен кыйтга, тау дулкыннар күккә ашканнар. Бер мизгелдә илләр, шәһәрләрне, һәйкәлләрне сулар басканнар. Төмән, Тубыл һәм татарлар күпләп яшәүче тагын 4 районнан 15 укучы. Өлкәдә этно-мәдәни компонентлы барлыгы 50 мәктәп. Татар теле һәм әдәбияты 2-дән 9-нчы сыйныфка кадәр атнага 2 тапкыр укытыла. 10-нчы һәм 11-нчедә фәнгә 1 сәгать вакыт бирелә. Татар теленә укытучылар дәрестә генә түгел, үзләре оештырган түгәрәкләрдә дә балаларны татар теленә, татар әдәбиятына, татар мәдәниятына өйрәтәләр. Югары дәрәҗәдә эшлиләр дип уйлыймын, чөнки без ел саен безнең өлкәбезнең балалары Казаннан олимпиадалардан призлы урыннар алып кайталар. Казанга Төмәннән төбәк турында җиңү яулаган укучылар җибәрелгән. Ел башыннан ук яңа ел ялларында да ныклап әзерләнгән катнашучылар. Олимпиада нәтиҗәләре ана теле мөгаллимнәренең эш күрсәткече ди Ханиса Алишина. Ул 20 ел дәвамында Төмән дәүләт университетында татар теле һәм әдәбияты кафедрасын җитәкли. Нужно отметить ради справедливости, что именно в Тюменской области Олимпиада проходит на высоком уровне. Как правило, делегаты Тюменской области занимают призовые места. Они лучше знают ответы на вопросы. Ләйсән Айтбаева Чикча авылыннан татар әдәбияты буенча җиңү яулаган. Россия төбәкләреннән килгән 40 катнашучы арасыннан ул беренчелекне ала. Максаты журналистика факультетына укырга керү, татар телендә мәкаләләр язу.
Когда я только начала подготавливаться к Олимпиаде, это было еще в 2017 году, я понимала только четверть текстов татарских, которые читала. Сейчас же, читая татарские произведения, я уже понимаю большую часть и недопонимаю всего лишь одну четверть слов. На Олимпиаде межрегиональной задания мне показались достаточно такие легкими, потому что в сочинении нужно было написать о видном писателе или поэте нашего региона. Хорошо зная жизненный и творческий путь нашего сибирского писателя Булата Сулейманова, я написала о нем. Төмәнлеләрнең эш нәтиҗәләреннән Татарстан мәгариф һәм фән министрлыгы да канәгать. Республиканың премьер-министры урынбасары Рафис Борханов Төмән мәгариф департаментына этно-мәгарифкә керткән өлешләре өчен рәхмәт хаты юллаган. Халыкара этапта да сынатмаслар шәт. Гөлия Садыйкова, Сафия Хайруллина, Татарлар, Төмән. Татар телен сакларга кирәк дибез, бу дөрес әлбәттә, ләкин мин алай яратмыйм, сөйләшергә кирәк. Телне үстерү дигәндә фигыль дөрес түгел ул. Сөйләшү кирәк, кешегә өйрәнү кирәк. Менә шушы өйрәнергә һәм сөйләшергә тыючы юк бит. Без әлбәттә зарланабыз. Сөйләшү даирәсе кими, мәктәптә укыту кимегәч, укытучылар саны кими. Һәм мәктәпкә баргач, родной язык татарский дип бирсәк, аны укыталар. 2 сәгать, 3 сәгать дип зарланмагыз. Юк ул 2 сәгать, әгәр дә родной язык дип язылмасаң. Мин андый кешеләрне беләм, якыннарымда да бар. Әгәр дә син беренче, икенче уку планда эшләгән мәктәпкә баланы бирсәң, һәм родной язык русский дип бирәсең, еге бирер өчен, ул вакытта ул балаларга 1 сәгатьтә бирелмәячәк. Һәм балаларыгыз үзара сөйләшмәсә, аларның һәм өйегездә үзегез сөйләшмәсә, һәм сез аларны театрга алып бармасагыз, иптәшегез белән татарча сөйләшмәсәгез, радио, телевидение кабызмасагыз, ул ничек өйрәнсен? Шуңа күрә туган телне өйрәтүче, саклаучы, коткаручы иң беренче чиратта без үзебез. Татар көйләренә кышкы күңел ачулар. Мәскәү янында урнашкан Пушкина шәһәре халкы кышкы уеннар бәйрәмендә катнашты. Әлеге чара Мәскәү өлкәсендә Халыклар дуслыгы фестивале вакытында уза. Бәйрәмгә олысы да, кечесе дә килде. Һәркем рәхәтләнеп күңел ачты, милли ризыклар белән сыйланды, төрле уеннарда да катнашты. Бәйрәмнең күңелле мизгелләре киләсе видеоязмада. Пушкина шәһәре паркында халык шактый җыелган. Кышкы уеннар татар чарасы әлегә рәсми рәвештә ачылмаса да, бу халыкны туктатмый. Һәр җирдә бәйрәм кәефе. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Шушы кышкы уеннар бәйрәме мөбарәк булсын. Традицион сәламләү концерт программасы, төрле уеннар, бушлай тәм-том, иң мөһиме дуслык мөхите. Җирле шәһәр хакимияте вәкилләре дә бәйрәмнең кадерле кунаклары иде. Сегодня, в этот замечательный теплый зимний день, я всем вам желаю здоровья, хорошего настроения и удачи во всем. Бик оешканлык бара татарларда. Рәхмәт инде менә моны оештыручыларга. Әле беренче мәртәбә бит бу. Киләсе елга Алла бирсә тагын да әйбәтрәк булыр дип уйлыйм инде. Биредә һәркем үзенә кызык таба. Фәкия Мусина 3 тапкыр хезмәт ветераны. Үзенә 91 яшь. Бер милли бәйрәмне дә калдырмый. Уздырабыз. Руза барамында, Курбан барамында. Менә хәзрәтебез бик яхшы уздыралар. Мәчеттә уздырабыз. Бөтенесе уздырабыз. Чараның төп максаты халыклар дуслыгын саклау, үстерү. Менә бүген дә татар көйләренә биючеләр арасында татарлар гына түгел, башкорт, рус, әрмән һәм башка милләт вәкилләре дә. Көрәсез монда бик халык, төрле нация монда. Чтобы алар вместе бы дружили, но бездә бик администрация яхшы. Алар безне понимают, без всегда вместе. Кунаклар арасында Мәскәүдән килүчеләр дә бар. Кышкы уеннар белән кызыксынучылар күп ди оештыручылар. Менә беләсезме, без инде беренче тапкыр гына үткәрмиз бәйрәмнәрне, менә шәһәрләрдә. Менә открытие булды безнеке, Рамазан бәйрәмнән бергә үткәрәбез безгә. Менә биредәге
Başka dini milleteşler din halk bizge bik açık bik motor bik yağımlı kart niteler bizden bilen uynilar biler jürliler biz birge doz yaşayız birilerde. Мен бик шатмын шушында келгениме. Мына шундый күңеллейтип уйыштырганнар, матур. Вот мына балалар жыйылган, улулар жыйылган, бик матур бәйрәм, бик матур. Ешрак булса яхшырак дер идем. Но мен үзем буш вакытларымда гел йөрергә тырышам инде. Сабан туйларны да калдырмыйм, концертларны да калдырмыйм, йөрим. Потому что үз телемне онтасым килми. Татарча кышкы уеннар беренче тапкыр уздырыла. Бу бәйрәмнең тарихы тирәндә. Кышкы уеннар Түбән Новгород өлкәсенең татар авылларында һәр ел сайын үткәрелә. Быел беренче тапкыр уздырылучы кышкы уеннар Мәскәү өлкәсе оешуга 90 ел һәм Сталинград сугышы тәмамлануга 76 ел тулуга багышланган иде. Проводим это мероприятие для того, чтобы показать, что мы, представители разных национальностей и конфессий, вместе проводим интересно, культурно время. Вот. И наш Пушкинский муниципальный район Московской области является прекрасным примером того, как на протяжении многих лет представители разных национальностей и конфессий живут друг с другом в мире, в добре и согласии. Поэтому это бесценно. Кайнар пылау белән сыйланганнан соң биеп җырлап күңел ачтылар. Оештыручыларның исәбе киләчәктә бу бәйрәмне дәвамлы итү. Алда Пушкин шәһәре халкын Сабан туй көтә. Ул 9 июньгә планлаштырылган. Гөлия Садыйкова, Дина Газалиева, Татарлар, Мәскәү өлкәсе. Казаныбызның истәлекле урыннары, тарихи биналары белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Игътибарыгызга Тарихи Ватан сәхифәсе. Ат Ватан һәйкәле Казан шәһәренең Бауман урамында, Кремль метро станциясе каршында. Авторы Финляндиядә яшәүче скульптор һәм рәссам, милләттәшебез Рафаэль Сайфуллин. Һәйкәл 2018 елда ачыла. Әлеге скульптурада авторның туган якка мәхәббәте чагылыш таба. Ат үзенең сыртына кечерәйтелеп ясалган тулы бер дөньяны күтәргән. Татар кешесенең җанына кадерле авылы, авыл уртасында манаралы мәчет ди Рафаэль Сайфуллин интервьюларының берсендә. Шулай ук атның өстендә милли мотивтагы кичкенә детальләр, кеше сыннары, җанварлар, кошлар, музыка уен кораллары урын алган. Татар халык җырының 2 юллыгы да китерелгән. Бәхет теләге дә бар. Бу сында чын от белән охшашлык эзләргә кирәк түгел. Бу аллегория ди скульптор Рафаэль Сайфуллин. Һәйкәл иганәчеләр ярдәмендә эшләнелә. Алманиядә бронзадан коела. 5 метр озынлыкта. Авторның Ат Ватан скульптурасына охшаш тагын бер эше Бәхет аты Финляндиянең Турку шәһәрендә куелган. Бүгенгә менә шулар. Татарлар тапшыруы сәяхәттән, чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребезнең яшәешен, көн күрешен яктыртып, сезгә тәкъдим итәм. Иртәгә дә дәвам итәрбез. Сау булыгыз. Эфирда Татарлар тапшыруы, студияда Илдар Кыямов. Бүген студиябызда кунакта күренекле хезмәттәшебез, телевизион журналист Рамиля Сәхәбетдинова. Рамиля менә Шаян ТВ эшли башлады. Бу безнең зур җиңүебез булды, зур бәхетебез. Менә аның максаты, мәсләге нидән гыйбарәт, шуннан башлыйк. Менә Шаян ТВ каналы ачылу, ул безнең өчен бик зур бәхет булды дип әйтәсем килә. Балалар өчен генә түгел, әти-әниләр, укытучылар өчен дә. Шаян ТВ ул беренче татар каналы балалар өчен инде һәм ул 24 сәгать дәвамында. Әлбәттә, ул безнең 2018 елда 1 февральдә чыккан иде тест рәвешендә 30 минут һәрбер көнне карыйдыр инде. Менә 2018 елның 12 ноябрендә Шаян ТВ беренче тапкыр тәүлек әйләнәсендә эшли башлады. Шаян ТВның төп максаты ул
инде безнең туган телебезне ярату һәм популярлаштыру, туган телгә мәхәббәт уяту һәм иң мөһиме татар мөхитен тудыру.